Менә белгечләр фикере буенча, эмоциональ булуның алай начар яклары юк. Аның плюслары да бар, минуслары да бар. Тик менә сез үзегездә артык эмоциональ итеп хис итәсез икән үзегезне, ул сезгә комачаулый икән тормышта. Гипер. Әйе. Менә берничә киңәш җиткергәннәр. Менә шундый эмоциональ ситуация булды икән, белгечләр әйтә, тирән сулыш алырга кирәк. Суларга яшлап. Сез тирән сулыш алдым. Пауза. Шыгар тыныңны менә. Шуннан тагын нишләргә? Пауза алгач инде әзрәк теге суынасың. Шулай ук билгеләр куйырга, шикләр куйырга кирәк үзеңдә. Син юк дип әйтергә өйрәнергә тиешсең. Кайбер кешеләр бит юк дип әйтә белми. Алар нинди генә ситуация булмасын, һәр вакыт әйе дип торалар, конфликтка кермәс өчен. Бу да шулай ук эмоциональлекка бер йогынты ясый икән. Шулай ук үзеңнең актив физик яктан активлыгыңны камилләштерергә кирәк. Димәк, спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Менә күрәбез бит инде, игътибар итәбез. Боксчылар, ММА көрәшчеләре, алар теге мәйданга чыгыр алдыннан, алар атна буе, 2 атна буе үзләрен контрольдә тоталар эмоциональ яктан. Ашамыйлар да, эчмиләр дә диергә мөмкин. Аннар менә бөтен эмоциялар менә шул рингта чыгаралар бит инде. Тагын нинди суллар бар? Медитация практикаларга кирәк, медитацияны. Тагын? Шулай ук үзеңнең фикердәшләреңне табырга кирәк. Менә кемнәр синең белән бер фикердә була. Ул шулай ук, ул теге ярдәм итә. Мин Рөстәм, миңа 39 яшь, мин псих. Шундай клубка йөри башлана дисеңме? Юк, менә монда хәзер син санап чыгасың, белгечләрнең әйтүенчә мин нәрсә аңлыйм. Димәк, нинди генә эмоциялар булмасын, нинди генә эмоциональ булсаң да син аны тыеп була дигәнне исбат итәсләре килә. Исбат итәсләре килә. Шулай ук провокациядан да тыелырга кирәк диелә. Чөнки бар шундый кешеләр, алар синең кимчелекләреңне беләләр. Һәм менә синең менә шул нокталарыңа басып йөриләр. Мәсәлән, мин белән бер кешене, аның исемен дөрес әйтмәсәләр, ул аның эмоциясына бик зур йогынты ясый. Һәм ул кутыра башлый. Аның исемен дөрес әйтергә кирәк. Менә ул кешегә өйрәнергә кирәк, менә әлеге провокациягә бирешмәскә. Ничектер җиңел кичереп җибәрергә ул ситуацияны. Суларга, яисә берәр ситуацияны уйларга, башка әйберне. Ярый, аңлашылды. Рәхмәт белгечләр фикеренә. Менә инде безнең белгечләрдән түгел, тыңлаучыларыбызның фикерләре дә килеп тора. Киләсе чыгышта аудиоларында тыңларбыз.